Чыгарылышыбызны кайгылы хәбәрдән башлыйбыз. Республика халкы зур югалту кичерә. Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков 53 яшендә вафат булды. Табибларның данлыклы династиясе вакиле, ул ведомство белән авыр пандемия вакытында җитәкчелек итте. Алтын куллы, михрбанлы, ярдәмчел табиб, югары дәрәҗәдә оста идарәче. Марат Садыйков турында аның белән эшләгән, анда дәваланган кешеләр шулай ди. Марат Садыйков 1970 елның 27 гыйнварында табиблар гаиләсендә туган. Әле узган җомгада гына аны гомер бәйрәме белән котлап хезмәттәшләре, якыннары озын гомер теләде. Ул гадәттәгечә һәркемне шат күңел белән елмаеп каршы алган иде. Аның хезмәт юлы тулысынча медицина өлкәсенә багышланган. Башта Казан дәүләт медицина институтында укып, педиатрия белгечлеген ала. Аннан 18-нче шәһәр клиник хастаханәсе баш табибы урынбасары булып эшли. Бер үк вакытта фәнни эш белән шөгыльләнә. Сәламәтлек саклауны оештыру үзенчәлекләрен ачыклаган диссертация яклый һәм аңа медицина фәннәре кандидаты дәрәҗәсе бирелә. Гыйльми эзләнүләрен эштә исбатлый. 2000 елда Казан онкология диспансерының баш табибы итеп билгеләнә. Ул эшләгән чорда яманшыш авыруларын дәвалау диспансеры амбулатор һәм стационар ярдәм күрсәтү буенча иң югары технологияле үзәккә әверелде. 7-нче шәһәр хастаханәсен җитәкли башлагач та шундый ук үзгәрешләр башланды. Казан шәһәрендә заманча җиһазлар, югары квалификацияле белгечләр һәм алдынгы технологияләр белән җиһазландырылган иң абруйлы хастаханәләрнең берсенә әверелде. Ашыгыч медицина үзәге Бөтендөнья җәйге универсиадасы госпитальләре исәбенә керде. 2018 елның февраленнән Марат Садыйков сәламәтлек саклау министры вазифасына кереште. Уңай нәтиҗәләр озак көттермәде. Медицина ярдәменең сыйфаты артты, тагын да камилләште. Татарстанда милли проектлар гамәлгә ашырылды. Аның нәтиҗәсендә йөрәк кан тамырлары авыруларыннан үлүчеләр саны кимеде, демографик күрсәткечләр яхшырды. Моннан тыш ФАПлар һәм табиб амбулаторияләре ачылды. Булар барысы да пациентларны кабул итүне җайларга, табибларның эшен җиңеләйтергә ярдәм итте. Ул министр булган чакта балалар онкологиясе үзәге, 7-нче шәһәр хастаханәсе базасында тернәкләндерү үзәге, Түбән Камада ашыгыч медицина ярдәме үзәге барлыкка килде. Иң авыр пандемия чорында Марат Садыйков җитәкләгән вакытка туры килде. Ковидның тиз таралуына чик куюда да аның өлеше зур. Ел ахырында гына Киек авылында 100 кешегә исәпләнгән табиб амбулаториясе ачылды. Халык көтеп алган объектның төзелүе белән министр аеруча горурланган иде. Марат Наил улы Садыйков Татарстанның сәламәтлек саклау өлкәсен үстерү өчен бик күп эш башкарды. Татарстан медицина хезмәтенең ил күләмендә иң яхшыларының берсе булуын теләде һәм моңа тырыш хезмәте белән иреште дә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе исеменнән мәрхүмнең якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Шушы минутларда Казанның Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университеты бинасында Марат Наил улын соңгы юлга озату мәрәсиме бара. Рәсми җиназа сәгать 10-да башлана.